Her сыйырдан уртача 10.000 килограмм süt. Буа районы Авангард агрофирмасының коммуна филиалында узган елда шул күләмдә süt савып алынган. Җәмгыять бу югары күрсәткечкә үз тарихында беренче тапкыр иреште. Нәрсә хисабына? Хәбәрчебез Камилә Мусина белеште. Энҗе Рафихова савымчы булып 11 елын эшли. Март айыннан бирле Санкт-Петербургтан кайтарылган Голштин токымлы күп сөтле таналар сава. Аның карамагында хәзер 50 сыер. Сыер савучы продукция алу арткач, тырышып эшләргә тагын да стимул бар ди. 50 сыерга 900 сөт савам. Әйбәт савабыз. Сөт күп булгач акчасы күп була, шатланып эшлибез. Аның коллегасы 20 елдан күбрәк терлекчелектә эшләү тәҗрибәсе булган Миләүшә Насретдинова карамагында гади сыерлар. Әмма хайваннарны яратып тәрбияләсәң, аларга карата ягымлы булсаң, җирле терлекләрдән дә мул продукция алу була дигән фикердә ул. Быел 1100 тонна сөт савып тәмамладым быелгы сезонны инде. Шулай тырышып эшләргә, сыерларым яхшы, Аллага шөкер. Гыйнварның суык көннәрендә дә сөт алу кимемәгән. Абзарларда җылы, җиләтү системасы төзек эшли. Әмма үз тарихларында беренче тапкыр шундый югары продукция алуның төп чыганагын биредә сыйфатлы азык ашатуда күрәләр. Филиалның җитәкчесе Сәлим Даутов та моны яшерми. Иң беренче яхшы иттереп азыкны хәзерләп. Беренче класслы бөтен төр азыкны безнең үзебезнең җитәрлек дәрәҗәдә запас белән әзерләнә продукция. Үзебезнең печәнме, сенажмы, силосмы, шуның өстенә бертекле культураларны җитештерү тоже үзебезнең җитәрлек дәрәҗәдә. Менә инде 2нче ел подряд без кукурузаны плюшенный кукурузаны законсервировать итеп аны бирәбез. Сүз уңайыннан коммуналылар ирешелгәннәр белән тукталып калмаска уйлыйлар. Киләчәктә продукция алынуда җитештерүчәнлекне дә 5%-ка арттырырга исәплиләр. Шул ук вакытта сөтнең үз кыйммәтен үстермәүне дә максат итеп куялар. Мәсәлән, бүген 1 литр сөт җитештерү 15 сумга төшә. Сату бәясе 30-33 сум тәшкил итә. Камилә Мусина, Айрат Насрулов, Татарстан хәбәрләре.